Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlarыбыз. Türlü tübeklerde yaşaşı halkımız tırmışındagi vakigalar bilen tanıştırubuzny davam etebіз. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıgarılışta. Bitireş rayonu Şıttı avulu yaşayışı. Yani bu tüpler bir koya gitmek kileşekten molasırayım yaşayım deyip bağlar üstürem deyip yaşayan halk bütünle. Yani avul ümitli. Kirov ülkesi Malmış rayonu Yangasmayıl avulu işmekerleri. Satavız Malmış'da iki gibi. Уже біздің продукцияны білгеш бір қот алалар. İcat anın tırmışına kanagatlik getire. Я не профессионал, меня никто на фортепиано не учил играть. Абсолютно. Мәскәүнең халыклар йортында Татарстан Республикасы рәссамнары күргәзмәсе. Мәрхәбәт белән яшәргә, сакланырга, табигать матурлыгына. Күп кенә бийек татар шәхесләренең нәсел җибе авылларга барып тоташа. Күптән түгел тапшыруыбызда суфи шагыйрь, мәгърифәтче Мәүлә Кылый турында сөйләгән идек. Ул Питрәш районы Шыты авылында туган. Саланың тарихы бик бай. Аның турында мәгълүматлар 14нче гасырдан ук теркәлгән. Биредә хәзер 233 хуҗалык. Авылның тарихы һәм яшәеше турында Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Şıtı avылы Казаннан 60, район үзәге Питрәштән 20 чакрым ераклыкта урнашкан. Бу якларга татар халкын Казан ханлыгын яулап алганнан соң куалар. Тарихчы Михаил Худяков Шыты тарихы 14нче гасырга ук карый дип яза. Бу элеккеге зират урыны һәм шул чорга караган кабер ташы табылуга да бәйле. Гасыр журналында чыкты. Татарстанда 30 урында, 30 төбәктә изгеләр каберлеге бар дип. Менә шуларның берсе безнең Шыты авылының каберлеге. 14нче гасырга карый. Менә шуннан нигезләнеп, без инде әйтә алабыз, безнең Шыты авылы 14нче гасырда яшәгән, төзелгән. Ләкин ул хәзерге урында булмаган. Менә шул чакрым ярым ераклыкта тирән елга булганында, тирән елга булган, ләкин күрәсең, аның суы биткәннән соң, инде гасырлар үткәчтән авылдашлар менә шушы Шыты, хәзерге Шыты урынында нигез салганнар. Әби бабайларның әйткән фаразы буенча, теге фараз дип кенә алыр инде. Миша елгасы менә бу Кибәш ягыннан, Кибәш авыл ягына алып килеп, менә шушы урыннан гына ага торган булган дип әйтәләр. Авыл монда күчкәч, халык су ягына якын урнашкач, яшәүче гына су булгач, авылның битен вакытта ишкән сууда Мишәдә елгадан булган, югынган да, кешәй каганда, шуңа күрә аны казып, менә монда бурып йөргән дип сөйлиләр инде. Менә шулай казып, бурып авылга якынрак итеп, менә моннан әйләндергәннәр. Су менә моннан ага торган булган. Әтегендә инде бу ясаганнар. Миша елгасы авылны як-яктан уратып Төрәле бугага. Бу урыннарда элек бик күп зирек агачлары үскән, чытырманлык булган. Авылның Шыты дигән атамасы шуннан чыккан дип фаразлана. Сала электән икегә бүленгән. Халык телендә берсе ясак, икенчесе казак өлеше дип йөртелә. Алар гел үзара ярышып эшләгәннәр. Авылда мәчет тә икәү булган. Мушушыда җирлеккә инде монда 1883 елны шушы Азимов, Мустафа Азимов Рашту mesela bizden инде Казан губерниясында эшләгән икенче гилди була һәм ул үзенең мәчетен салдыргач, Казанда Әҗим мәчете урында агачтан салынган мәчетне. Ул инде мәчет ничек торганга ашап бетмәгән бу 1 ел эчендә, шуннан соң кайтарга туры килә Шыты авылына. Тизрәк кенә кайтара да ул. Аннан соң рөхсәт кәгазь алып, Таштан Әҗим мәчете төзелә. Репрессия вакытларында мәчет эшен туктатып тора, биредә ашлык һәм ашлама складлары булган. 1989 елда Аллаһ йортын яңадан төзергә уйлыйлар. Икенче мәчетнең тарихы аяныч. Кырыенда мәктәп төзегәч, балаларга урын кирәк дип Аллаһ йортында өстәмә сыйныфлар эшлиләр. Мәчетнең манарасын кисәргә булганнар. Манарасын кисү өчен инде кәгазьне алып кайтып, шул директор инде безнең инде монда килеп җитә алмый. 1 километр кара авылда машинага бәрелеп җан тәсим кыла. Аннан соң инде шушы мәчетне кистергә кирәк бит инде манарасын. Манарасын кистермичә балалар кертеп булмый. Шуннан соң инде анда инде шушы күрше авылдан, Юнусов дигән авылдан русларны менәләр кистергә авыл кешесе бармы бит инде. Шуннан соң алар кискәннән соң менә шушы кеше, минем әниләр әйтү буенча инде, ул рус кешесе инде 1-10 көннән соң ширләгәнме, ниндидер фаҗига галәпме, үлә. Аллаһ Тәгалә бар бит. Халык хәтерендә андый телдән телгә йөри торган тарихи вакыйгалар күп сакланган. Заманында Владимир Ленин да биредә качып яткан дигән фикер бар. Менә мәрхүм булды инде гомер буе
kitapxonada avul madaniyat yurtida ishlagan Minnegil abısтай. Abi kökey yumurta pişirse de şunu da birsin de köterip de şurma kapı nedir Lili babayını aşatırga di. Çünkü Lili babayını özellikle başlagaç mı bu talşık bulganda revolüsiya şırlarında deginde. Mundakiler yerden sonra dostu Bahavi Mulla Minnegil abıstayının babası bula. Bir etediydi bizim babay Lili babayını Tataş'a gayret edip. Sarı nesüllerine hatırlayayım. Sarı peki sapları sağınırsın, sargayırsın degan şunday sözler var. Lili baba şunu aytib mataşadır deyip, iyanadi büyük katı dostları hürmet etedi deyip, mine o babayını munda mulla aytib dürüst bulsa hibereler munda o büyük zor gövdeli büyük hürmetke layık kişi bula. Ol uramdan ötkende şitten kişi kursa temekte tutan kişi temekisini taşlap boş kiyimin salıp bulganları ederek salgan bulsa yalıp korkup kapkaga kirip ketedi deyip aytedi. Şunday hürmetke layık ulu kişi bulgan indi. Әнә шундый шәхесләр авылларны тота да, саланың байлыгы, аның халкы. Чытыда бүген 530-дан артык кеше яши. Авыл зур, соңгы 5 ел эчендә мәктәп, мәдәният йорты, почта бүлекчәсе, авыл советы, ФАП капиталь ремонтка кергән. Корпорация эшләп килә, колхоз булмаса корпорация бар, алар төпләп җир белән шөгыльләнәләр. Хәтта киткән яшьләр дә бер-ике кайтып урнашкан яшьләр дә бар бүгенге көндә. Чыты авыл халкы бик тырыш халык. Тик ятырга тырышмый. Hayvan asrauvchilar bik ko'p. Kayber xo'jaliklarda 8 sıyır, 10 sıyır asrauvchilar da var. 4-5 asrauvchilar indi bik ko'p. Hayvan asrauvchilar. Sarıqlar da asraylar. Ondan so'ng indi yazga taba alabız qozlar, 100 qoz. Казан якын булгач шәһәргә йөреп эшләүчеләр күп, авылда яшәр өчен шартлар тудырылган, газ кергән, юл салынган. Авылны чагыштырганда бетәме бармы киләчәге дип мин беренче чиратта хуҗалык көтүне әйтәсем килә. Бәлки бу бер караганда теге чагыштыру дөрес тә булмас. Әмма ләкин авыл икегә бүленеп бүгенге көндә көтүлекләре бар. Берсе Казак ягында дип әйтәбез, икегә бүленеп Казак ясак. Казак ягында 50-дән артык, безнең ясак ягында 100-дән артык. Димәк 150 баштан артык мал туары булган халык бу әле бу төпләп бер кая китми киләчәктә мал асрыйм, яшим дип балалар үстерәм дип яшәгән халык бит инде. Авылда рухи якны да истә тоталар. Мәчеткә җомга намазларына 20-30 кеше йөри икән. Әлеге Аллаһ йорты Чытыда туып үскән суфи шагыйрь Мәүлә Кылый исемен йөртә. Биредә дини белем алырга да мөмкин. Бу мәчетебездә 2 группа хатын-кызлар укый. 2 группа, барлыгы 11 кеше. Берсендә 6, берсендә 5, 2 абыстайыбыз бар. Һәм үзем инде шушы мәчеттә балаларны ял көненә 6 беренче җидәү иде, менә хәзер 6-сында йөриләр. Бүгенге көндә алар инде шушы мөгаллим Сәнине укып бетереп инде, гарәпчә укып бетереп, менә шу кергән сүзләрне хәзер үзләштерә башладылар. Татар халкының гореф-гадәтләре, теле, мәдәнияты нигездә авылда саклана. Шуңа да татар авылларын үстерү зарур. Ә без үз чиратыбызда аларны барлап торырбыз. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Питрәч районы, Чыты авылы. Авылларда хезмәт куючы эшмәкәрләр зур хөрмәткә лаек. Аларның эшчәнлеген яктырту өчен без күп сәяхәтләр кылабыз. Хәзер юлыбыз Киров өлкәсе Малмыш районына булыр. Бүген 500-дән артык халык гомер итүче Яңа Смаил авылы хакында сүзебез. Дөресрәге анда хезмәт куючы эшмәкәрләр турында. Авыл саклансын, үссен өчен аның әйдәп баручылар булырга тиеш. Шундый эшмәкәрләр белән Ләйсәнә Садырдинова танышып кайтты. Киров өлкәсе Малмыш районына килеп керүгә иң беренче менә әлеге сөт заводын алып килделәр безне. Таныштырып чыктылар. Сөтнең 2 төрле процент берсе нирәк, куйрак, сыйдырак, 2 төрле. Әйе. Товарок машинаны мактап күргәнем юк. Менә товарок шундый тәмле, шундый расып шитенә бик шундый тәмле бу. Әйе. Ну, майда товарок не хатап китә фадарда. Монда һәр эш җайга салынган. Менә монда мәсәлән май ясыйлар. Менә монда инде нәкъ менә шушындый җайланмаларга ул майны тутыралар. Кыскасы, һәр эшнең үз кешесе. Заводның хуҗасы Яңа Смаил авылы егете. Бүген аның максаты авыл халкына эш бирү, туган җирен үстерү. Менә әлеге сөт заводы күп кенә тирә-якларны сөт ризыклары белән тәэмин итә. Күпме кешегә эш бирдегез сез монда? Ну, безнең 45 кеше эшли масло заводта. Шушы авыл тирәләре кешеләре эшли. Әйе. Сатабыз. Малмыжда 2 кибет. Ну, уже безнең продукцияны белгәч бик кат алалар. Ансы
Вятский полянада дүртәү, Красный полянда, Сосновкада, Кукмарада. И менә ике кибет әле янга, 1-2 ай Казанда ачтык. Яңа Смәйл авылы төзек, яңа йортлар күп, димәк тормыш дәвам итә, киләчәге бар. Күпләр үз эшләрен башлаган. Тәрҗә куючылар, эшмәкәрләр бар. Балта осталары күп кеше. Алар стройкаларда эшлиләр инде. Зур организация бездән чыгышлы инде, Ичкиректән и бездән Соба районында фирма, Комида фирмалар төзиләр, Кировта фирмалар төзиләр. Ну көчле таза җегетләр. Авылда шартлар бар яшәргә, менә матур яшәргә. Ни бар инде, монда тагы нәрсә. Ин мусульман булачак, иң кирәклесе мәчетебез бар. Шылт иткән, көн саен эшли. Әйе, каршыбызда бай тарихлы Аллаһ йорты. Ул үткәнне бүгенгесе белән бәйләүче. Иске мәчетне саклап, аңа кушып, яңасын салганнар. Бик күркәм күренеш. Ураза ая уңаеннан авылның имам хатибы теләкләрен дә җиткерде. Üç mərtəbə bir səxabə kərgəşdin, anın turunda Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikr etdi. Ol da bulsa, ol cennet iyesi dedi. Hem indi gacəbləndiler başqalar, anın yurtuna barıb, dilədi bir səxabə tururğa, hem qaradı, bir нәрсә belə də ayrılmıyor bu səxabə turmuşu boyunca. Bir nəsə də artıq işləmir. Lakin sonra qısıradı, mənim səbəbim şuşu, Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin turunda şuşlay deyib zikr etkəş. Ул айтты, мин кешегә ачу тотмыйм диде. Мин көн сайын кеше афу итәм, кешеләргә ачу тотмыйм диде. Һәм үз нәфсенгә менә шушлай бигрәк тә нәфсене тыя торган вакыт шулай бит. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде мүбарәк кылса айларыбызны, бүген көндә инде Рамазан аеның җимешләрен ел буе күрәбез шулай бит. Әйе, авылның дингә карашы бик яхшы. Балаларны да ислам дине сабакларына тарталар. Детсатыбыз бар, түкә балагына ап кайтсыннар. Урыны бар. Шундук 20 метрда спорт комплексы зор. Шундук рәттен мәдәният йорты, шундук рәттен школ бүтән мондый нәрсә бүтән кешегә бирелмидер ул. Монда бөтен әйбер дә бар. Бит соревнованиялар, ниләр спорт комплекста Балташта үткәрәләр, безнекеләр бара, Кукмаралар бара, Пүләннәр. Пүләндә үткәрәләр, Кукмарада, бездә менә спорт комплекста гел җыелып шулай. Пожалуйста, спорт комплекс көн саен ачык. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Яңа Смәйл авылы, Киров өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Иҗат аның тормышына канәгатьлек китерә. Я не профессионал, меня никто на фортепиано не учил играть. Абсолютно. Мәскәүнең халыклар йортында Татарстан Республикасы рәссамнары күргәзмәсе. Мәрхәбәт белән яшәргә, сакланырга, табигать матурлыгына. Дәвам итәбез. Магнитогорскидан Ринат Хайбрахманов һөнәре буенча балта остасы. Шәһәрнең Метис предприятиесендә каравылчы булып эшли. Тормышына канәгатьлек китергәне иҗат. Кичкенәдән үк рәсем ясарга, үсмер чагында музыка коралларында уйнарга яраткан. Тумыштан килгән сәләте белән ул соңгы елларда гына күңел өчен генә дип шөгыльләнә башлаган. Ринатның ясаган сүрәтләре, язган музыкасы белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Если бы мне сказали, что ты научишься играть на фортепиано, я не поверил бы, я всю жизнь играл бы на духовом инструменте. Тенор тынлы музыка коралын ул беренче тапкыр 9 яшендә кулына алган. Бер вакыт шәһәрнең балалар тынлы оркестры җитәкчесе Ринат укыган мәктәпкә килеп укучыларны үз коллективына чакыра. Сыйныфташлары футбол, бокс түгәрәкләрен сайлайлар. Оркестрга барырга риза булган мәктәптә бердән-бер укучы Ринат була. Обзывались в школе там по-всякому. Надо мной смеются, там типа дударь. А когда мы приехали с Орленкова, с всесоюзного лагеря, вот, весь класс узнал об этом, что я был на Черном море. В 12 лет попасть в такой лагерь, все были в удивлении. 40 көн Кара диңгез ярында бушлай ял итү бу коллективка өлкә конкурсында беренче урын өчен бүләк булган. Балалар тынлы оркестры составында Ринат илнең көньягына тагын 3 сәфәр кыла. Нәкъ музыка мәктәбендә укыган вакытта анда пианинога карата беренче кызыксыну барлыкка килгән. Я только по телевизору пианино видел. В музыкальной школе все стоит пианино. В перерывах я крышку открою и вот одним пальчиком
интересно так считал, сколько здесь этих клавиш, черных, белых. Раз, и мне это заинтересовало. Музыка мәктәбендә, аннары музыка училищесында тромбон классы буенча тынлы оркестр бүлегендә укый. Әмма соңгы курста җитди һөнәр алырга була һәм техник училищега слесарь булып укырга китә. Тик сәнгать аны алга таба да эзәрлекли. Армиядә хәрби оркестрга эләгә. Байкал арты округында 2 еллык хезмәт итү аның башка музыка коралларында сәләтләрен үстерергә мөмкинлек бирә. Там у нас был инструмент, набрался практики, то есть много музыкантов, вот, кто-то по образованию меня был. Армиянан соң тагын бер һөнәри техник училищега укырга киреп, сәнәгать суыткыч җайланмалары машинисты белгечлеге ала. У меня дорога шла с моими специальностями далеко, ну, или на комбинат, или на завод, а тут все-таки я решил продолжить свою музыкальную деятельность. Музыка для меня это все. Контракт буенча хәрби оркестр булган Карталы хәрби частында хезмәт итәргә китә. 13 ел анда хезмәт итә, гаилә кора. Әтисе һәм абыйсы вафатыннан соң туган шәһәренә әйләнеп кайта. Я уволился, чтобы быть рядом с мамой, и мы с женой, с детьми приехали в Магнитогорск. Шулай килеп чыккан ки, алган белгечлеге буенча ул китмәгән. Тормыш аңа тагын бер һөнәр, балта остасы һөнәрен биргән. У меня образования плотника нет. Я работал с плотником, многому научился от него. То есть плотничал, столярничал. И у меня в трудовой книжке запись есть: плотник, столяр. Җәен балалар лагерендә, кышын шәһәр мәдәният сараенда балта остасы булып эшли. Шулай итеп, язмыш аңа музыка буенча тагын бер мөмкинлек биргән. Форсаттан файдаланып, биредә ул фортепианода уйнарга тырыша. Администратор дворца заходит, смотрит, у нас еще музыкант появился. Ты занимался раньше? Я говорю, да. И все, мне разрешали, давали ключи, доверяли, я ходил в зал, занимался. Каждый день почти. Там такой инструмент хороший, так что развивался. Ахрынлап музыкада яза башлый. Иҗатында музыкаль мәктәптә алган ноталы белем ярдәм итә. Безнең үтенеч буенча Ринат Хайбрахманов үзенең яңа композициясын башкарды. Я не профессионал, меня никто на фортепиано не учил играть. Абсолютно. Ринат үзенең бу композициясын истәлекләр дип атаган. Анда якыннарын югалту кайгысы да яңгырый. Мои мысли в музыке. Вот как-то так. Я родился в простой семье, в рабочей. Папа мой строитель, до пенсии на стройке проработал. Мама на метизном заводе. Брат тоже по строительству, он работал по вентиляции монтажником. В роду нет никого, чтобы кто-то чем-то занимался, не знаю. Я, наверное, один такой. Ринат рәсемдә ясый. Бу кичкенәдән яраткан шөгыле. Рәсемнәр белән барлык дәфтәрләрне тутырганым өчен еш кына 2 дә алдым дип искә ала Ринат. Болачакта сүрәтләре солдат, танклар кебек җитди булса, хәзер аңа мультфильм геройларын ясау ошый. Иҗат өчен альбом битләре генә җитми ди Ринат Хайбрахманов. 2 ел элек пандемия аркасында мәҗбүри каникулларда булганда, гуаш бумала сатып алып, үз йорты подъездында рәсем ясый башлый. Шулай итеп, Метиз заводында сак хезмәтеннән соң подъездда иҗат итә. Кто-то там отдыхает по-разному, кто с чем, кто-то за столом там, не знаю, для меня вот порисовал, удовольствие получил. Ну и людям приятно. Балалар гына түгел, өлкәннәр дә Ринат иҗатын кызыксынып күзәтәләр. Күршеләре хәтта үз ишекләре янында рәсемнәр ясарга аңа заказ да бирәләр. Мне обещал попугайчика. Вот он. А вот Кеша уже почти. Вот почти. Вот Кеша почти готов. И еще пчелку Маю сделает. Я буду счастлива. Сохранить бы вот. Каждый год живой будет стену. Мне просто приятно. Мне нравится, людям нравится. Что еще надо? Моя работа, нынешняя работа плотником, она меня кормит. Кормит просто.
Вот. А музыка тоже меня кормит, но душевно. Это для души. Я не могу без музыки. Магнитогорстан Гүлдар Хафизова, Татарлар. Язның шагу төсләре рәсемнәрдә. Мәскәүнең халыклар йортында яз бәйрәменә багышланган рәсемнәр күргәзмәсе ачылды. Табигатьнең уянып тантана итүе 20дән артык Татарстан Республикасы рәссамнәрен илһамга рухландырган. Күргәзмә ачылышы хакында киләсе видео язмада. Яз җитте, табигать уяна. Кояшлы көннәр күбәя, әйләнә-тирә төрле төсләргә керә башлый. Елның әлеге фасылы бер рәссамны да битараф калдыра алмый. Шул уңайдан Мәскәүнең милләтләр йортында татар рәссамнары күргәзмәсе ачылды. Безнең туган тел оешмасы аркылы Мәскәүнең милләтләр йортында, Яңа Басман урамы 4нче йортта рус-татар рәссам күргәзмәсе уздырабыз. Бу күргәзмә Навруз бәйрәме белән бергәлектә тоташты. Табигатьнең уяну чоры тормышның дәвам итүенә дәлил. Һәм әлеге фикер рәссамнарның картиналарында чагылыш тапкан. Дистәдән артык рәсемдә язгы пейзажлар, чәчәкләр, тематик композициялар, шулай ук абстракт һәм фәлсәфи караш та урын алган. Туган тел татар мәдәни оешмасы белән оештырылган күргәзмәдә татар халык җырлары да яңгырады. Аларны күренекле Идел ансамбле солистлары башкарды. Бу күргәзмәгә аеруча бер милли төсмер биреп торды. Күргәзмәләр бик матурлар, кешенең күңеленә бик зур мәхәббәт кертәләр. Шул мәхәббәт белән яшәргә, сакланырга, табигатьнең матурлыгына. Һәр вакытта безнең күңелебездә әйтәләр бит инде, күңелебездә яз булсын һәр вакытта. Оештыручылар фикеренчә татар белән рус рәссамнарының эшләрен бергә кую ике халыкны берләштерүче символ булды. Чөнки язның табигатьнең милләте юк, ул бар халыклар өчендә уртак. Ә күргәзмә шушы бергәлектән тагы да байыды. Весенняя тематика, здесь есть и такие мусульманские картины с изображением мечетей, там что-то по-арабски написано, то есть, это в основном татарские, конечно, художники. Русские художники — это весна, пробуждение жизни, цветение новой жизни, именно как природа, после зимы, возрождение природы. Әлеге күргәзмә төрле рәссамнар өчен уртак иҗади майданда булып тора. Монда танылган рәссамнар белән бергә яшь буын рәссамнары да катнашты. Как я студентам своим все время говорю, художники — это те, которые созидают. Они всегда создают. Кто-то остается в истории, кто-то не остается, но все равно душа выплескивается в произведении искусства. Сәнгатьне сөючеләр фикеренчә, яз ул иң матур чак. Ул кешеләрдә яңалыкка тартылу хисен арттырып, киләчәккә яңа өметләр бирә. Дина Газалиева, Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Мәскәү. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә. Авырлыкларга бирешмичә татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Сау булыгыз.